Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи роббил аләмин, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Барча хәмед сәна мактауларыбыз галәмнәрнең хуҗасы булган Аллаһы Тәгаләгә генә. Пәйгамбәребез Мухаммад салләллаһу алейһи вә сәлләмгә әйткән салават-сәламнәребез ирешеп торсын. Әссәламү алейкум ва рахмәтуллаһи ва бәрәкәтүһ. Һәрберегезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте булсын. Әлхәмдүлилләһи Раббил Аләмин, без сезнең белән бик әйбәт тормышларда яшибез. Әлхәмдүлилләһи Раббил Аләмин, Аллаһ Тәгалә безгә сәламәтлек, байлык, иман нуры насыйп итте. Әмма ләкин шушы дөньяда безне Аллаһы Тәгалә һәрберебезне төрле итеп яратты. Төрле дәрәҗәләрдә ул безне яратты Аллаһы Тәгалә. Бар бай, бар фәкыйрь, бар гыйлемле, бар гыйлем авыр бирелә торган кешеләр, бар сәламәт, ә бар авырулар. Аллаһу Субханаху ва Тәгалә моны, моның турында Коръәни Кәримдә Әз-Зухруф, Бизәкләр сүрәсенең 32 нче аятында безгә әйтә, нигә Аллаһы Тәгалә кешеләрне шулай төрле дәрәҗәләрдә яратканын. Аллаһ Раббул Гыйззә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим, лияттәхизә бәгъдухум бәгъдан сухрия. Аллаһы Тәгалә әйтә, Мин сезне төрле дәрәҗәләрдә яраттым, ди, сез бер-берегезгә хезмәт итәр өчен, дип Аллаһ Раббул Гыйззә безгә әйтә. Шуңа күрә сәламәт ярдәм итә авыр авыру булган кешегә, бай ярдәм итә фәкыйрьгә, мохтаҗга. Бер-беребезгә хезмәт итеп, ярдәм итәр өчен Аллаһы Тәгалә шулай итеп безне яраткан. Әмма ләкин кызганычка каршы, шул кеше, кем дәрәҗәсе белән әз генә өстенрәк, ул тәкәбберләнеп китеп яисә үзенең нәфесенә бирелеп, икенче кешене рәнҗетергә мөмкин. Золымлык кылырга мөмкин, гаделсезлек. Һәм шул кеше, кемгә золым кылдылар, гаделсез булдылар, аңа шушы дөньяда авыр була, аның күңеленә, җанына ниндидер бер авырлык килә. Һәм нәрсә эшләргә соң менә шушы кешегә, кемгә золымлык кылдылар? Моңа җавап бар Пәйгамбәребез салләллаһу алейхи вә сәлләмнең хәдисләрендә. Пәйгамбәребез салләллаһу алейхи вә сәлләм безгә үрнәк булып тора. Һәм әгәр дә без карасак, Пәйгамбәребез салләллаһу алейхи вә сәлләмгә дә күп кешеләр золым кылдылар. Карасак, аның тормышына аңа хәтта вак-вак ташлар ыргыттылар. Пәйгамбәребез салләллаһу алейхи вә сәлләм сәҗдәгә киткәндә, аның аркасына Ширек кылучылар килеп, дөянең эчәкләрен салалар. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең бәләкәй генә кызы Фатыйма, радыяллаһу анһа, ул анда әле бәләкәй бала, килеп пәйгамбәребезнең аркасыннан шушы эчәкләрне алып куя торган була. Әмма ләкин пәйгамбәребез ташламады. Ник миңа бу кешеләр кирәк дип, ул аларны ташламады. Ул барыбер аларга дәгъват кылды, барыбер үзенең эшен, русча әйткәндә, миссиясен алып барырга тырышты. Һәм үзе дә әйтте. Хәерле кеше шул, диде, кем дә кем, золымлык кылсалар да ул кешегә, аны рәнҗетсәләр дә, үпкәләтсәләр дә, ул барыбер алар белән, диде. Ул ин хәерле кеше, диде Пәйгамбәребез, салләллаһу галәйһи ва сәлләм, Тирмизи хәдисләре җыентыгында. Шуңа күрә безне туганыбыз үпкәләтә икән, рәнҗетә икән, ничектер золымлык кыла икән, туганыбыз булсын ул, хәләл җефетебез, абыебыз, апабыз, яисә икенче берәр кеше, без инде, әлбәттә, Моны сабыр итеп үткәрергә тиешбез. Безгә моңардан була савап. Бит кешеләрдән арынып, кайдадыр тау тишегендә, урманда яшәп бит булмый. Кешегә кеше кирәк дип без сезнең белән әйтәбез. Шуңа күрә инде менә шушылай итеп саваплы булырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм галимнәр өч әйберне чыгардылар, ул да булса менә кемгә золым кылдылар, аңа нәрсә эшләргә? Ничек моны кабул итәргә? Ник миңа золым кылдылар микән диеп, безгә күп тапкыр шулай итеп мөрәҗәгать итәләр. Ну ник соң миңа золым кылдылар диеп, ул шулай итеп гаҗәпләнә. Һәм моңа иң беренчесе, ул да булса, Аллаһу Субханаху ва Тәгаләнең ризалыгы белән. Бу Аллаһы Тәгаләнең теләге белән. Безгә берәр нинди, яхшымы ул, авырмы ул безнең белән әйбер килеп чыкса шундый, Ул Аллаһы Тәгаләнең теләге белән. Бу дөньяда бөтен әйбер дә Аның ризалыгы белән, булсынмы ул яхшы, булсынмы ул начары, бу тәкъдир. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә, димәк, моны язган. Бу дөньяда бөтен әйбер дә Аллаһ Тәгаләнең теләге белән. Шуңа күрә без моны кабул итәргә тиешбез. Без һәрвакыт сезнең белән намаздан соң әйтәбез, Мә шәаллаһу кәнә вә мә ләм яшә ләм якун. Аллаһ нәрсә теләде, ул була. Аллаһы Тәгалә нәрсәне теләми, Ул булмый. Шуңа күрә бу Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең ризалыгы белән без кабул итәргә тиешбез. Икенчесе, ул да булса, галимнәр әйтәләр, бу булырга мөмкин безнең гөнаһларыбыз сәбәпле. Әйе, безгә золымлык кылалар, кемдер безне үпкәләтә, безнең гөнаһларыбыз ук сәбәпле. Коръәни Кәримдә әйтелә, ул да булса, бар бит шундый әйбер, бумеранг дигән. Бәлки без элеккегерәк, берничә ел элек, кемнедер шулай ук үпкәләткән булганбыздыр, һәм ул безгә әйләнеп кайтты. Без дә кемнедер хаксызга кешеләр каршында рәнҗеткәнбездер, шуңа күрә безгә шул ук рәнҗетүләр әйләнеп кайткандыр. Аллаһ Тәгалә әйтә, кеше изгелек кылса, изгелеге әйләнеп кайта дип әйтә. Шуңа күрә, җәмәгать, инде без аны менә шушылай итеп кабул итәргә тиешбез. Һәм инде күбрәк Аллаһы Тәгаләдән гафу сорарга тиешбез, истигъфар кылырга тиешбез. Ягъни безгә золымлык кемдер кыла икән, без аны сабырлык белән үткәрсәк, Аллаһу Субханаху ва Тәгалә безне, безнең шул сәбәпле гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу итә, гафу әйли, әйе, шушы золымнар белән. Өченчесе, галимнәр әйтәләр, нәрсә эшләргә кирәк шушы золымлык кылынган кешегә, ул да булса сабыр итәргә, үзенең телен тыярга, куллар белән анда нәрсәдер эшләмәскә, сукмаска, нитмәскә, галимнәр әйтәләр, өченчесе, ул сабыр итәргә. Коръәни Кәримдә Аллаһы Тәгалә 90 мәртәбәдән артык әйтә, сабыр итегез, ди. Сабырлык турында әйтә. Без дә сезнең белән күп итеп менә сабыр итәргә тиешбез. Кайбер вакытта ир-ат белән хатын, ир белән хатын-кыз талашып, ире хатынына талаклар әйтеп ташлый күп итеп кенә. Без инде үзебез, әлбәттә, әйттем әле, диеп әйтәбез. Җитәкчегә анда, тагын кемгәдер, күршегә, абыйга, апабызга әйтәбез, әйттем әле. Ниндидер бер рәхәтлек килгән кебек, әмма ләкин берникадәр вакыт үткәннән соң, эх, ник кенә әйттем соң мин моны, диеп әйтеп куябыз, үкенәбез. Шуңа күрә үзебезнең телебезне без тыярга тиешбез. Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Мән кәнә юъмину биллаһи вәл яумил ахири фәльякуль хайран ау лиясмут, диде. Кем дә кем Аллаһка һәм Кыямәт көненә иман китерде икән, хәерлесен сөйләсен, яисә дәшмәсен, дип әйтте Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм. Һәм шул кеше кем сабыр итә, әйтергә кирәк шуны, аңа була бик нык олуг әҗер-савап. Коръәни Кәримдә әйтә, Вәл-кязиминәл гайза вәл-гафина ганин-нас, валлаһу юхиббул мухсинин. Коръәни Кәримдә шушы Әл-Гыймран сүрәсендә Аллаһы Тәгалә безгә әйтә, шулар, ди, кемнәр үзләренең ачуларын тотып калалар. Ачуы чыкты, ул сабыр итә. Анда инде, психологлар әйткәнчә, бер биш-ун минут җитә. Сабыр итәргә, бер нәрсә әйтмәскә, кымшанмаска, су эчеп куярга, ятырга, утырырга, тәһарәт алырга, намаз укырга. Ун минут үткәчтен, ул хис юкка чыгачак. Аллаһы Тәгалә әйтә, шулар, ди, кемнәр үзләренең ачуларын тоталар, ди, ул кулына үзен ала ала. Шушы ачу чыкканда. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтә, шулар, ди, кемнәр кешеләрне гафу итәләр. Вәл-гафина ганин-нас. Гафу итәргә бик нык авыр. Кыямәт көненә калдырам. Мин аларны кыямәт көнендә сорармын әле. Аның янына килермен әле, дип без сезнең белән әйтәбез. Әмма ләкин бит пәйгамбәребез әйтте, әгәр дә сез берәрсен гафу итсәгез, аның кылган хатасын, гөнаһасын сезгә карата Аллаһ сезне гафу итәр кыямәт көнендә, диеп әйтелә хәдистә. Һәм шушы аятның, җәмәгать, азагында нәрсә дип әйтелә? Валлаһу юхиббул мухсинин. Дөреслектә Аллаһы Тәгалә ярата шуларны, кемнәр изгелек эшлиләр. Карагыз әле, безгә кемнең мәхәббәте кирәк? Без кемнең менә шушы мәхәббәтен көтеп йөрибез, кемнән? Аллаһы Тәгаләдән. Аллаһу Субханаху ва Тәгалә безне яратса, безгә шушы дөньяда бүтән бер әйбер дә кирәкми. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен аның мәхәббәтенә ирешергә. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм янына килә бер сахаба һәм әйтә, Йа Расулаллаһ, әйт әле миңа берәр насихәт, дип әйтә. Пәйгамбәребез аңа әйтә, Лә тәгъдаб, ди, ачуланма. Икенче тапкыр сорый шул ук сахаба, бир миңа насихәт, ди. Пәйгамбәребез әйтә, Лә тәгъдаб, ди, ачуланма. Өченче тапкыр пәйгамбәребезгә әйтә, бир әле миңа, йа Расулаллаһ, насихәт, ди. Пәйгамбәребез әйтә, Лә тәгъдаб, ди, ачуланма, дип әйтә. Карагыз әле, бер сахабәгә өч мәртәбә әйтә, ачуланма, дип. Шуңа күрә без сезнең белән шушы ачуыбызны югалтырга тиешбез. Аны икенче якка җибәрергә тиешбез. Гыйлем ягына, мал кәсеп итү ягына, икенче якларга шушы ачуыбызны юкка чыгарырга тиешбез. Медицина ягыннан шушы ачу дигән әйбер күкрәктә килеп чыга, биш этажлап әйтәсе килә ул кешегә, йозрык белән дә җиппәрәсе килә, әмма ләкин кем дә кем шушылай ачуын нитә алмый икән, медицина ягыннан ул безнең сәламәтлегебезгә нык зур зыян китерә. Сорагыз врачлардан. Чирләр менә шушы каян күбрәк килеп чыгалар? Алар шуны әйтәләр, стресс, кайгыру, нитү, менә шушы ачу чыгу. Шуңа күрә Аллаһу субханаху ва тааля һәрберебезне сакласын шушы ачулардан, аларны тыеп, дөрес юлга җибәрергә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп әйләсен. Безгә золымлык кылдылар икән, менә шулай итеп кемдер үпкәләтте, безнең күңелебездә авырлык икән, без аңа сабыр итәргә тиешбез. Бу Аллаһы Тәгаләнең теләге белән, ягъни бу Аллаһы Тәгаләнең тәкъдире белән. Аллаһу Субханаху ва Тәгалә, димәк, моны безгә язган. Һәм без аны сабырлык белән үткәрергә тиешбез. Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм үзенең бер хәдис шәрифендә әйтте, Мөэмин мөселманның, диде, хәле гаҗәеп. Аның белән берәр нинди яхшылык булса, берәр нинди шатлыклы әйбер булса, ул шөкер итә, Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин дип әйтә, Аллаһы Тәгаләгә мактауларын әйтә. Һәм Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, әгәр дә аңа берәр нинди сынау килсә, берәр нинди авырлыклар килсә, ул сабыр итә, диде Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм. Һәм бу хәдистә әйтелә, ул аңа шулай ук хәерлегә. Ягъни шушылай итеп килеп чыкты икән, безгә золымлык кылганнар, безне үпкәләттеләр икән, рәнҗеттеләр икән, бу Аллаһу Субханаху ва Тааляның ниндидер бер хикмәте белән бит. Без моңардан сезнең белән ала алабыз ниндидер бер дәресне. Аллаһы Тәгалә безне нәрсәгәдер өйрәтә. Шушы кешене безнең каршыбызга ул аны нишләптер куйган. Менә шушылай итеп безгә аның шушындый ягын безгә күрсәткән. Икенчедән әйтергә кирәк шуны, безнең гөнаһларыбызга ул кәффарат. Карагыз әле, ул шушы дөньяда ук гафу ителә гөнаһлар. Теге дөньяга калмый, җәһәннәм утларына, теге авыр-авыр сынауларга, кыямәт көннәреннән соң кешене җәһәннәмдә көтә торган Алла сакласын, ул анда калмый. Ул шушы дөньяда ук гафу ителә. Әмма ләкин ул гафу ителә шул вакытта гына, кайчан адәм баласы аны сабырлык белән үткәрә, аңа биш мәртәбә биш этажлап әйләндереп кайтармый. Менә шул вакытта Аллаһу Субханаху ва Тәгалә аның гөнаһларын гафу әйләп, гафу әйли һәм инде аңарга, шушы кешегә, кемгә золымлык кылдылар, аңа савап кына була. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, шул кешенең кемгә золым кылдылар, аның догасы кабул була, диде. Шуңа күрә ул хәерлесен сорарга тиеш. Без әйтәбез, аны гафу итәргә тиеш ул кешене. Үзенә хәерлесен сорарга тиеш. Я Раббым Аллаһ, бир миңа менә күңелемә рәхәтлек, бир минем күңелемә әс-сәкинә, тынычлык диеп, менә шулай итеп сораса, дөньяви ниндидер әйберләрен яисә ахирәти үзенә дә, аңа да хәерлесен сораса, бу әлбәттә кабуллардан була. Һәм Аллаһ Раббул Гыйззә, иншаАллаһ, ул кешегә бәрәкәт вә сәгадәт насыйп әйләячәк. Һәм азактан әйтәсе килә, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Рәнҗетелгән, үпкәләтелгән кешенең догасыннан куркыгыз, диде. Аның догасы кабул була. Шуңа күрә без берәрсен үпкәләттек икән, башта ниндидер уй туды икән, шик, үпкәләтмәдем микән мин аны диеп, шул ук вакытта әйтик, мин сине үпкәләтмәдемме? Мин сине рәнҗетмәдемме? Хатыныбыздан, Иребездән, абыебыздан, апабыздан, әти-әниебездән үпкәләтмәдемме? диеп, үзебезнең эштә эшләгән коллегалардан шул ук вакытта сорап куйык. Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә сәламәтлек, байлык, иман нуры насыйп әйләсен һәм дус булып яшәргә насыйп әйләсен. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.